Ауzu billahi минашшайтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, эфирда имамнан садыйк тапшыруы. Сездән килеп ирешкән сорауларга ва әлбәттә үзебезнең дә кызыксындырган сорауларга ошбу студияда имамнарыбыз белән җавап таба торган тапшыру Пәйгамбәребезнең хадисләрендә Раббыбыз Аллаһның Кур'ани Кәримендә гыйлем алырга, гыйлем истәргә әлбәттә боерык рәвешендә хәтта килә. Шуңа күрә инде безнең шушы тапшыруларыбыз да сезнең өчен ниндидер сорауларга җавап табу гына түгел, нәкъ менә максатчан гыйлем алуга да юнәлгән булса һәм шуңа файда китерсә, без дә бик шат булыр идек. Инде хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенге тапшыруга килгәндә күреп торганыгызча, бүген бездә кунакта Гаилә мәчетенең имам хатибы, инде гаилә мәсьәләләре буенча да эксперт дип әйтик, Рөстәм хәзрәт Хәйруллин. Рөстәм хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хәзрәт, инде сезнең башка күп кенә регалиялар бар, ләкин бүген безнең темабызда гаилә темасы. Шуңа күрә инде шушындый гына кыска гына регалий белән тукталып торыйк. Тапшыру сезнең регалий турында түгел бит. Шуңа күрә инде сорау шундый. Ни өчен гаиләбездә безнең бәрәкәт булырга тиеш? Һәм нәрсә ул гаиләдәге бәрәкәт? Аллаһның рәхмәте белән без менә аңларга тиеш бездә, әмма нәрсә ул бәрәкәт? Мәсәлән, ират игә кайта һәм бер тәлинкә ашын ашый да шуны белән туклана. Кайбер вакыт бер икене ашый, тукланып булмый. Менә нәкъ шул ук тәлинкә, нәкъ шул ук ризык, ләкин бәрәкәте юк. Бәрәкәте юк. Менә ул бәрәкәт вакытта да булырга мөмкин, бәхеттә дә булырга мөмкин, ата-ана арасында, гаиләдә, балалар арасында булырга мөмкин, һәм аны бирүче Раббыбыз Алла. Ягъни аны менә шулай үлчәп, материалистик күзе белән күреп булмый, аны сизеп, каралы тукландым, каралы вакыт ничек матур итеп уздырдык, каралы балаларыбыз тауфиклы итеп үсәләр, менә ул бөтенесе Алланың бәрәкәте. Һәм без әлбәттә аны Раббыбыз Алладан сорыйк, чөнки аны бирүче фақат Раббыбыз Алла. Раббыбыз Субхана ва Тааля безнең халәтебезне белә. Ул безнең гаиләбезне дә күрә, безнең күңелләребезне дә күрә. Менә шунда төнне шушы тәһәҗҗүд намазларына торып, я Раббым, гаиләбезгә бәрәкәтен бир дип, Раббыбыз Алладан ешрак сорыйк. Инде ягъни бәрәкәт дигән сүзне аңлаучы ниндидер материал белән генә, теге мәсәлән байлык белән, ни белән чагыштыра торган бер түгел. Ул нәкъ шул ук, мәсәлән, бер әби бер пенсияны ала, икенче әби пенсияны ала. Шушы әби шушы пенсияны җыеп, мәсәлән, елда гомрәгә, хаҗга бара. Нәкъ шул ук акча бит, бәләкәй пенсиясы. Икенчесе нишләптер җитми, ни даруга, ни нәрсәгә, ни юлга җитми, нишләргә дип, менә нәкъ шул ук бер акча, ләкин бусы анардан рәхәтен күрә, бәрәкәтен күрә, бусы гел зарланып җитми дип тора. Инде бер хадис бар, менә Пәйгамбәребез Җибраил алейһиссәламны сорагач, мин киткәч тагын төшәсеңме әллә монда җиргә дип, ул бит әйткән, менә 10 тапкыр төшәм, һәм шуның берсендә ул бәрәкәтне алырмын дигән. Хәзрәт, ничек уйлыйсыз, шушы бәрәкәт ул менә элеккеге вакыттарак безгә кадәр дип әйтик инде. Хәтта ки бер 50-100 ел элек дип әйтик, артык еракка китмичә, күбрәк булганмы икән, әллә азрак булганмы икән, ничек уйлыйсыз? Гомумән, ул вакытка карамыйчадыр. Ул кешенең халәтенә карап, кешенең йөрәгенә карап, кешенең ихласлыгына карап. Чөнки менә без мәсәлән, әгәр дә элекке буыннарны карасак, алар бит бер-берсе өчен дуа кыла иделәр. Күршеләр бер-берсе белән араша иделәр. Берсе берәр тәмле ризык пешерсә, икенче күршегә кертә иделәр. Хәзер бит ул биткән, шуңа күрә шул сәбәпле бәлки бәрәкәте дә әзәергә мөмкин. Ләкин Раббыбыз Субхана ва Тааля безгә ул заманны күрергә язмасын. Качан Җибраил алейһиссәлам килеп, шушы бәрәкәтен алып китәр. Иншалла, Аллаһ Тааля безнең хата гынаһларыбызны гафу кылып, безгә күбрәк бәрәкәтен бирсен иде. Ни өчен менә шуның кешендә сез әйткән фикер, менә ул элек ул вакытта бер-берсенә дуа кылганнар, бер-берсенә яратканнар. Бүген көндә мөселманнар дуа кылсак та, менә без үзебез дә никтер оныткабыз кебек, фәрештәләр синең өчен дуа кыла, әмма дип тора, әгәр дә син күршегә сорасаң, бүтән кеше өчен сорасаң дигәндәй. Без дә дуа кылабыз, ләкин күбрәк үзебез өчен кебек, менә шуңа күрә бәлки сөйләшкәндә вакыт җитми дип бүтән кеше дә сиңа кушылып китә, 22-дә җитми.
Менә ничектер шундый бүгенге көндә инде менә бүгенге көндә сизелә вакыт җитмәгәнлеге, башка әйбернең җитмәгәнлеге, шул акча булсын, ул күп итеп кергән саен күбрәк чыга дип тә әйтүче кешеләр бар бит инде, нигәдер менә гомергә дә җитмәскә мөмкин, кемгәдер тагын башка әйберләр. Ни өчен әйтәбез хәзер? Чөнки гаилә нәкъ менә шушы материаль булсын яки рухи яктан тигезлек, рухи яктан тынычлык булмаган җир булса, тизрәк таркалырга тора. Чөнки менә алыйк бу менә 2000нче елларны дип әйтик инде, һәм елдан ел әле бер генә тапкырда Аллаһка шөкер талаклар саны кимәгән дигән сүз ишетмибез. Сезнең үзегезнең дә вагазларыгыздан менә Загстанда без беләбез, анда 400 мең, әгәр дә бер ел эчендә 400 мең Россия күләмендә инде яки анда Татарстанда Загста регистрация үтелгән икән гаиләләр, ул никах белән бергә дип әйтик инде 300 дип тә килә бит, менә теге аерыла, димәк, бер елга 400 генә никах барлыкка килә, 300 уже аерыла. Бу да бәрәкәткә бәйлеме дип әйтәсем килгән. Әлбәттә, ул да бәрәкәтсезлек һәм аның без сәбәпләрен дә күрәбез бит. Мәсәлән, иң беренчедән әти-әни шушы үз вазифасын балаларга биргән. Балалар таныша, балалар бер-берсен таба һәм без әти-әни аларның никахлары турында соңыннан гына белергә мөмкин. Хәтта электән үк без карыйбыз бит, шул ук Расулыбыз заманнары булсын, аннан соң безнең бабаларыбыз заманнары булсын, әти-әниләр шушы парны карале, кызым менә бу җигет сиңа туры килә, карале ничек нәрсә, һәм кыз риза булса аларның туйларын уздыра иделәр Аллаһның рәхмәте белән. Беренчедән, икенчедән менә шушы 2 яшь. Әмма без аларга бер-берсе белән танышсыннар, әмма белсеннәр дип шушы юлларын ачтык та, менә нинди ният белән алар никахка килә. Менә мин аны яратам ди. Әмма ул иң яхшы, иң тәртипле, иң әдәпле, миңа яхшы булсын дип. Әмма шул эгоизм дип әйтик. Менә шушы кыяфәт белән ул гаиләгә килә. Дин буенча ничек булырга тиеш? Мин аны яратам икән, мин аны бәхетле кылырга тырышырмын. Менә бездә дә караучы кызларыбыз, җегетләребез кемнәр өйләнешкән, менә кем бәлки яңа гына гаилә корган, кем менә инде хәзер ничә ел бергә яшиләр, менә һәрберебез үзебезнең ниятләребезне үзгәртик. Мин шушы кызны, әгәр дә мин җегет икән, шушы хатынымны мин бәхетле кылырга тиеш. Ул бәхетле булса, мин дә бәхетле булам. Ул бәхетле булса, Аллаһ Тәгалә безгә бәрәкәтен бирә. Нәкъ шулай кыз да кияүгә чыкканда, менә шушы нияте, шушы җигетне бәхетле кылырман. Шушы җигет бәхетле булса, мин дә Алла бирсә бәхетле булыр. Аллаһ Тәгалә бирер, гаилә безгә бәрәкәтен бирер, онышан бирер. Менә Расулыбыз әйтә бит, иннамал аъмалу бинният, һәр бер гамәл нияттән тора. Без дөрес ниятне нитмибез. Без Аллаһ турында онытабыз. Без байлык турында гына уйлыйбыз. Без әллә ничек нәрсәдер төрле кирәкмәгән юллар белән китәбез дә, менә Раббыбыз Алла бирүче, ризыкны да, бәрәкәтен дә, унышын да шул турында онытабыз. Менә бәрәкәт телибез икән, бәхетле гаилә телибез икән, иң беренче Раббыбыз Алла булырга тиеш. Инде аңлашылды, хәзрәт. Ана бераз гына авырак сорауларга да күчсәк буладыр. Бүген безнең редакторларыбыз бик тырышканнар. Шундый провокацион дип әйтик инде. Сораулар да әзерләгәннәр, ләкин ничек кенә булмасын, хәзрәт, менә бар шундый заманат тренды дип әйтелә. Инде ул тренд түгел, бәлки бәла дип әйтер идем. Бер шундый бәла бар. Хатын-кыз үзе өчен генә яши. Үзе өчен генә бал алып кайта. Ир-ат аңа кирәк түгел. Дин ягыннан без моның дөрес түгеллеген яхшы аңлыйбыз. Бу юлны этник мөселман хатын-кызлары да сайларга мөмкин бит. Моңа асылында дөрес түгеллеген аңлата башласаң, хәзер һәр кеше үз рәхәте өчен яши дип җавап кайтарырга мөмкиннәр. Хәзрәт, монда ничек булырга дип сорау бирелгән. Без иң мөһим нигез турында онытабыз. Менә хәтта намаз кылучыларда, әле намазга басмаган кардәшләребез дә нигез. Аллаһ Азza ва Джалл нәрсә шул ук менә без зиратка килгәч, туганыбызны китергәч, аны җирләгәч, без Тәбәрәк сүрәсен укыйбыз. Шушы арвахларга җиңелрәк булсын дип, шушы Тәбәрәк сүрәсендә Раббыбыз Субхана ва Тәала Мульк сүрәсендә нәрсә ди? Истәгъду билла лияблувакум айюкум ахсану амала. Менә бу дөньяның максаты ди, сезне тикшерер өчен. Ягъни без бу дөньяга рәхәтне табар өчен, бу дөньяда әллә нәрсәләр, зур-зур иләр төзер өчен килмәдек. Без бу дөньяда
сынауга килдек. Аллаһ Тәала безне тикшерә. Кайсы изге гамәлләрен күбрәк кылыр, кайсы гынахларын күбрәк кылыр. Шуңа күрә менә һәрбер эшебез, гамәлебез, менә ни сәбәпле мин яшим, нәрсәгә мин яшим, иртән нәрсәгә мин эшкә барам, эштән кайтам, нәрсәгә мин менә шушы кибеткә киреп ипине сатып алам. Менә безнең ниятебез дөрес булырга тиеш. Аллаһ ризалыгы өчен. Менә шушы кызны кияүгә алдым икән, мин аны ашатам. Ул бәхетле булсын, ул тук булсын, ач утырмасын. Мин аны тәэмин итәм дип, менә безнең ниятебез дөрес булырга тиеш. Менә шулай дип әйтүчеләр ничексез әйттегез, үзем өчен яшим, бу дөнья рәхәт дөньясы юк, бу дөнья сынау дөньясы. Аның турында онытмыйк. Хәтта хадис шәрифләр бар, кая шушы Аллаһ Тәала тарафыннан бу дөнья тамук шикелле бирелгән дип. Бу дөнья җәннәт була алмый, шул турында онытмыйк. Әгәр дә менә шулай күфер дип әйтик инде фикере белән, мин монда гына рәхәттә яшим, аның турында Аллаһ Тәала шушы Амма ан-Нәбә сүрәсендә дә әйтә, ахыргы аятларын укысак, кашан ди кыямәттә Аллаһ Субханаһу ва Тәала бөтенесен бастыргач, шушы кыямәт булмый, җавап булмый, җәннәт юк, тамук юк, җәннәт бу дөнья дип уйлаган кешеләр, нишләп мин шушы туфрак булып калмадым микән дип кешеләр үкенер ди. Шуңа күрә менә бу дөнья алдамасын. Бу дөнья белән үзем өчен яшим, үземә бала кайтарам. Ул бит менә әгәр дә кияүсез, никахсыз бала кайтарасың икән, ул зина. Зур гынах, Аллаһ Тәала сакласын. Яулык кимисең икән, ул да гынах. Намаз укымыйсың икән, ул да гынах. Һәм Алла каршына баскач, ышанасыңмы, юкмы, Алла каршына баскач, җавап бирерсең. Шунда Аллаһ Субханаһу ва Тәала әлбәттә ул рәхимле, әлбәттә ул мәрхәмәтле. Без бик күп ишетәбез. Аллаһ Тәала гафу итүче бит. Мин нитмәсәм дә Аллаһ Тәала мине гафу итәр. Әгәр дә безнең тәүбә истигъфарлар булса, әгәр дә без тырышсак, әгәр дә бөтенләй мин нитәм үзем өчен яшим. Нәрсәсез миңа монда намаз турында, мәчет турында сөйлисез, нинди гаилә, нәрсә ул менә шушы иратны мин сабыр итәргә тиешме? Менә хатын, кыз өчен җәннәткә керә торган юл иң җиңел ират аша керергә, ире аша. Чөнки сөйкле пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? Әгәр дә хатынның намазы бар, уразасы бар, һәм ир риза бәхил дип әйтте икән, менә җәннәттә нинди ишекләр бар, капкалар бар, кайсы капкадан тели, шушы капкадан җәннәткә керә. Безгә ирләргә шундый сүз бармы? Юк. Шуңа күрә менә хөрмәтле кызларыбыз, хөрмәтле хатыннарыбыз, хөрмәтле әниләребез, апаларыбыз, сезгә зур үтенеч, сезне бу дөнья алдамасын. Бу дөнья вакытлыча гына бирелгән, фәни дөнья. Алла каршына баскач, ничек җавап бирербез? Бәлкем, ирегез әллә нинди кеше булса да, бик карамаса да, нитмәсә дә, әнә күрше ире матуррак күренсә дә, яхшырак тәэмин итсә дә, безнең халкыбыз аны да әйткән бит. Күрше тавыгы күркә дип күренә. Анарга да алданмагыз. Аллага шөкер, гаилә кырдыгыз икән, бәхетле булырга тырышагыз. Бәхетле, менә ирегезне, сез хатыныгызны бәхетле кылсагыз, siz de bәхетле буларсыз, Алла бирсә. Амин шулай булсын. Хәзрәт, әле бит менә ярар монда сүз бара, хатын кыз инде бер үзе генә менә бала алып кайтып яши, чөнки алай рәхәтрәк дигән сүз, ләкин бүгенге көндә опять шул ук тренд дип әйтәләр, инде бала бар бит әле, child free дигән гаилә килеш бала алып кайтмый торган. Алланың рәхмәте белән монда әлбәттә шушы балага узмау сәбәпләрен карарга кирәк. Алар галимнәр арасында әлбәттә хилаф бар, кайберләр халал диләр, кайберләр харам диләр. Хәтта менә шушы әйберләрне куллануны гомумән бөтен галимнәр бер фикердә, әгәр дә балага узып, хәтта аннан шушы средстваларын алып, шушы баланы үтерә икән, ул харам дип санала. Баланы алдыру да харам, кешене үтергән шикелле, Алла Тәала сакласын. Бер менә хатırlamыйм кайын укыган идем, да барыбер бик ошады, һәм үземнең дә тәҗрибәдә шулай булган, шуны укыгач бер яшькенә ират килде, хәзрәт ди, менә бездә ике балабыз бар, менә 3нче балага уздык, хатын алдырык ди.
алдырыкты нәрсә әйтерсез. Менә хәзрәт нәрсә әйтергә тиеш? Менә элек кайдыр укыган сүзен әйтәм, олы балага ничә яшь? Кызыбызга 12 яшь ди. Әйтәм, үтерергә дип сайласагыз, шушы 12 яшьлек кызны үтерегез, тегесе тусын, дөньяны күрсен, бу бит инде дөньяда яшәгән. Шулай әйткәч, әлбәттә, әтисе миңа ачуланып, хәзрәт, ничек? Әйтәм, уйлап карагыз, нәкъ шул ук баланы үтерәсез бит. Менә ул шәйфри дисәкме, бала тапмау дисәкме, үзебез менә бу дөньяда рәхәт өчен яшибезме, ул бөтенесе шайтан ләгънәтуллаһ алейх, алдау юлы. Алдау юлы. Аллаһ Тәала бала бирә икән, баланы алырга кирәк. Менә күпме гаиләләр бит шушы баштан яшь вакытында үзебез өчен яшибез дип, аннары балага уза алмыйлар. Безгә менә мәчетебезгә киләләр, эшкәрәбез, нитәбез. Әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәала гафу итә, аннары балаларын бирә. Ләкин менә ул турында да уйларга тиешләр. Менә вакытлыча хәзер тренд диләр, әллә нәрсә диләр. Бу тренд 1-5 елдан соң бетәр дә, балага барыйк дисәгез дә барып булмый икән. Менә аның турында без бүгенге көн белән генә тормыйк. Чөнки менә нишләптер без менә шул ук исем сайлауда да, башка әйберләрдә дә без бер көн белән генә уйлыйбыз. Менә бу исем ошады. Ләкин бу бала үскәч нинди исемле булыр. Менә бүген безгә бала кирәкме, инде алдырыйк дип, менә Аллаһ Субханаһу ва Тәала сакласын, гөнаһ булгач, Аллаһ Тәаланың җәзасы да булырга мөмкин. Ягъни һәрбер лозунг, һәрбер тренд ул вакытлыча, без инде мәңгелек булган үзебезнең Раббыбыздан төшкән, үзебезнең гореф-гадәтләребезгә корылган инде законнар, шәригатьләр буенча яшәсәк, иншаллах, киләсенчә яхшы булыр. Хәзрәт, менә алдагы сорауга күчкәнчә, сез әйтеп киткән идегез, яулык бәйләмәүдә инде гөнаһка керә дип, бүгенге көндә шулай ук шундый бәхәсле сорау дип әйтик инде, ниме? Менә ул хиҗаб дигән сүздән курку. Ягъни менә хиҗаб киергә кирәк дигәч, безнең инде кайбер апаларыбыз әйтергә яраталар, безнең әбиләребез бит хиҗаб кимәгән. Безнең әбиләребез үзләренчә киенгәннәр. Нигә сез аны менә теге гарәп традициясын кертәсез дип инде сүгүчеләр бар. Шул вакытта менә сорау бирәсе килә инде хәзрәтләргә, нәрсәне аңлата ул гомумән хиҗаб дигән сүз? Ягъни бәлки татарча матуррак сүзе бардыр, чөнки әгәр дә аларга сүз куркыта икән, ләкин бит алар әйтәләр, төренеп йөриләр дип. Шул ягы бар. Һәм инде сезгә карасак, мәсәлән, бастырсак, сез нимә чапан, чалма, ягъни үзе бөтен җирне каплый торган, менә төшеп тора торган, бөтен әйберне каплый торган бер кием дип әйтәләр. Ул кием өстеннән киемме? Һәм намазда да бер кашан да бер генә хәзрәттә менә чалмадан башка укымас, хәтта ки аның габрәтләре капланган булса да, тагын да күркәмрәк. Бер караганда, бәлки алайсанса безнеке булмагандыр. Гомумән, әлбәттә, бәлкем менә шушылай әйтүчеләр белән мин әзрәк алар белән дә килешәм. Чөнки безгә кайбер сүзләр килә һәм без аларны теге яңа ишетә башлагач, ничектер теге ауларга да яңа кеше килгәч бит анарга килмешәк дип әйтәләр. Менә хиҗаб дигән сүз дә ул безнең колагыбыз анарга өйрәнмәгән. Шуңа күрә ул бәлкем менә апаларыбыз да үзенчә нинди хиҗаб, нәрсә ул? Мин гадәтчә яулык дим. Яулык дим, чөнки яулык ул безнең әбиләребез давырында, һәм әбиләребезнең әбиләре давырланда ул менә шундый бәләкәй генә яулык булмаган, ул зур гына яулык. Менә әйтәләр бит, теге әбиләребез менә шулай бәйләп, ул теге арттан нитә иде. Ул совет чорында. Совет чорында кашан мәчетләрне яптылар, муллаларны сөргәннәр, мәдрәсәләрне яптылар, кашан дин харам дәрәҗәсендә иде, истәгъфирулла. Ул вакытта әбиләребез шулай кия иде. Анынча инкилабка хатлы, әле 17нче елга хатлы, аларның бит яулыклары менә безнең шапаннарыбыз шикелле, бу теге тулайым тәннәрен яба иделәр. Мәсәлән, шул ук Сауд Гарәбстанга, менә Эмиратка күп кенә кеше йөри бит ял итәргә. Аннан кайткан шундый күзләр белән, "Син хәзрәт ди, менә карага шулай кигән, мин аларга карыйм да, аның ди ачылгач анда джинсылар, әллә нинди модный киемнәр ди. Ул менә шушы плащ шикелле генә кия ди. Әйтә, менә чит кешеләр күрмәсен өчен ул тәннәрен ябып, шушы күренми торган күлмәк астында башка матур киемнәр, кайсыларны идәме, дус кызлары беләнме, ире алдындамы, балалар алдындамы, ул булырга мөмкин Аллаһның рәхмәте белән. Бу бер. Икенче мәсьәлә, менә монда без татар халкы, безнең татар әбиебез, безнең менә әбиебез абыста иде, ничек нәрсәләр, моны да мин икегә бүлер идем. Менә хәзер Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләh, без аны үттектер.
кашан безнең милләтпәрвәрләр бездә калфак. Һәм карыйсың, бу калфак елдан ел әзәеп бара. Менә шундый калфакларын саталар. Күрдегездер инде. Менә шундый гына теге балага да бәләкәй. Ну, әгәр дә хәзер бит Аллаһка шөкер интернет заманасы. Ачасың, элекке фотосурәтләрен карыйсың, аларның безнең әбиләре, безнең калфаклары бөтенләй менә шулай каплап нитә иде. Каплы иде, шәчләрен, башларын, хәтта монда төшә иде, муеннарын да каплы иде. Аллаһның рәхмәте белән. Шуңа күрә менә шул ук сүзләрне безгә өйрәнгән калфак. Әмма безнеке бит. Нишләптер ул хәзер менә шундыйга әйләнде, хәтта дин ягыннан үз вазифаны үтәми. Шул җегетләргә дә мин тәкъдим итәм, менә милләт дигәч, милли дигәч, Аллаһның рәхмәте белән бәйрәмнәр килгәндә, хатыныгызга нәрсә бүләк итәргә дип уйлаганда, әзрәк акчаны җыегыз да, милличә яулыкмы, милличә күлмәкме, милличә берәр шундай матур әйберләр бүләк итегез. Ул да горурланып, милличә теге төрле интернет аша сатып алган, Китайда теккән күлмәкләр булмасын, менә шундый матур безнең шәшигелгән, зауыклы шундый берәр күлмәк бүләк итегез Аллаһның рәхмәте белән. Шундан соң, әлбәттә, менә бездә дә без педсоветта утырабыз, һәм бер апа шул сез әйткән сорау укытучыбыз, мәчеттә хәзрәт нишләп менә кызларыбыз теге төркчә, гарәпчә, анда ничектер, ну бөтенесе карасаң модейнчә инде бит. Әйтәм, менә апа сездә бит шул менә яулыгыгыз чәйнә, күлмәгегез чәйнә, үзегез күтәрәсез ул мәсьәләне. Шуңа күрә без әгәр дә милличә киеник дип күтәрерлек дәрәҗәгә җиткәч, үзебез дә милличә киеник. Менә үзебезнең чапаннарыбыз, үзебезнең шалмаларыбыз, үзебезнең түбәтәйләребез бу иратларда һәм хатын-кызларда да шулай булсын иде. Шуңа күрә мин бик рәхмәтле, менә кемнәр шушы киемнәрен тегәләр, аларга да зур үтенеч булыр иде, күбрәк милличә тексеннәр һәм иншалла шунда менә безнең бит тюльпаннарыбыз, нәрсәләребез шулай матур итеп һәм хатыннарыбыз да матур итеп киенсен. Ләкин монда кызларның гаибе юк. Гаиб кемнең? Ирләр, без. Менә без хатыныбызга бүләк бирмәгәч, ул аны каян алсын, ничек кимәсен. Шуңа күрә менә шкафында хатыннарыбызда шушы милличә күлмәкләр, милличә яулыклар булсын иде. Мин әле менә сез әйткәч искә төште бер шулай ук мөселман хатын-кызының җавабын. Менә безнең әбиләр булай сезнең кебек төренеп йөрмәгән дигәч, инде ул аңа карап матур гына: "Эй апа, безнең әбиләребез сезнең кебек футболка, майка һәм джинсында да йөрмәгәннәрдер инде" дип. Хәзер инде теге ят юк, саланып беткән джинсалардан, майкалардан йөриләр бит. Ул бик дөрес әйттеләр, бу бит психологик ягыннан без беләбез. Теге менә муллалар әйтәләр, яулыксыз гына бу нишләргә, яулык кияргә бит әле дәрте җитми. Бу ничектер үзенә менә яклый торган. Юк, мин нәрсә, менә шулай төркчәме, гарәпчә киенимме? Үзенчә менә үзен якларга маташа ул. Шуңа күрә Алла Тәала иншалла туры юлларга күндерсен. Һәрбер менә татар аналарыбыз, татар апаларыбыз, татар сеңелләребез матур итеп иншалла милличә киенеп йөрсеннәр иде. Амин. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, исегезгә төшерәбез. Бүген бездә кунакта Гаилә мәчетенең имам хатибы Рөстәм хәзрәт Хәйруллин. Рөстәм хәзрәт, инде алдагы сорау шулай инде менә бала турында булыр. Бер гаилә бала тәрбияләгәндә руша да, бераз кайыш кулланырга да, хәтта җиңелчә сугарга да мөмкин. Икенче бер гаилә йомшак ысулда тәрбияли, сүз әйтү, сабак бирү, аз гына тиргәп алу күзәтелми. Ягъни шундый сүз генә әйтәләр, анда сабак кына бирәләр. Гомумән алганда, тәрбия нәтиҗәсе төрлечә килеп чыга. Асылда гаилә баланы ничек итеп тәрбияләргә тиеш? Йомшак кынамы, әллә инде тәрбиядә бераз гына катылык, куштырынаклар өчен әлбәттә урын алырга тиешме? Аллаһның рәхмәте белән, менә без бит гаилә мәчетенең имам хатибы булгач, без күрәбез, хәзерге давырда без кызларыбызны ничектер җигет итеп үстерәбез.
Җегетләребезне әзрәк кыз шикелле үстерәбез. Менә шунда мин сугу турында әйтмим, кул күтәрү турында әйтмим, сүгенү турында да әйтмим. Алла сакласын, стәгъфирулла. Бала әлбәттә ул мәхәббәттә үсәргә тиеш. Ләкин менә кыз ул күбрәк менә әлбәттә әтинең мәхәббәте, әнинең мәхәббәте, анда әби бабайлар мәхәббәте, күбрәк аны кыз шикелле. Ул пешерергә өйрәнсен, ул нитсен, ул күбрәк менә әнисе төрле җыелышларга бара икән, әнисе белән барсын, нитсен, менә кыз шикелле үссен. Җегет шушы кызлар җыела торган җиргә бармасын. Җегет күбрәк инде әти белән, менә күп кенә бит җегетләр белән сөйләшкәч, хәзрәт ди, менә әти бит безне өйрәтте монарга, әти бит өйрәтте анда кисәргә, кагарга, бөтенесен әти өйрәтте. Мин ди хәтерлим бәләкәй чагында бер нәрсә эшли белмим, әти бер нәрсә эшләгәндә, тотты. Мәсәлән, шул ук лампочканы алыштырганда, шушы янган лампочканы биреп, яңа лампочканы шушы малайыннан ала, малай бит мин теге үземне, супермен дип хис итә идем, ди, әтигә ярдәм итәм дип, менә бу балада, бала бит анарга нәрсә акырсак та, ничек суксак та, ул аны кабул итми. Бала күз белән, колак белән өйрәнә. Әти әнисе белән ничек сөйләшә, әти үз әти әниләре белән, әни үз әти әниләре белән ничек аралашалар, ничек сөйләшәләр, менә шушыларын күреп бала үсә. Анда кыйнарга да кирәкмәс, анда акырырга да кирәкмәс, бала нәкъ безнең шикелле бергә бер булыр бит. Аннары әгәр дә әни тәмәке тарта, кызына кызым тартма, ничек әйтсен ул? Әйтә алмас. Әйтсә дә бала аны тыңламый. Кыйнаса да бала аны тыңламый. Чөнки әнисе тарта. Әтисе тарта. Шул ук әтисе әле намазга басмагач, улым намаз кыл дип ничек әйтә ала? Әти, син үзең әйтмәсә дә шулай уйлый бит ул. Менә шунда без менә шушы тәрбия, әлбәттә, әти, әни биргән тәрбия ул яртысыннан да әзрәктер. Яртысыннан да әзрәк, күбрәк балага тәрбия бирүче нәрсә ул социум дип әйтәбез. Әмма ул менә без анарга сатып алган телефон, анарга биргән планшет, үзебезгә әллә нинди шушы кабель телефоннарын, кабель интернетларын керткән телевизорларыбыз. Менә күп итеп шулай бирдек балалар бакчасына. Әйтәләр бит, кем синең дустың, син шул буласың дип. Балалар бакчасында, мәктәптә, институтта менә кем белән аралаша, нитә, менә шушылар biz игътибар итәргә тиешбез. Бер әби сөйли, балалары зур дәрәҗәле кешеләр, хәзрәт ди, менә алар институтта укыганда мин иске пальтоларын киеп, алар урамга барабыз дигәч, иске яулыкларын киеп, алар артыннан менә шулай күзәтеп йөри идем ди, кемнәр белән аралаша, нитә, менә җәмәт әлбәттә ул авыррак. Әлбәттә ул авыррак, бер тапкыр аны кыйнап алып, анда пычмакка бастыру, бәлкем ул да булырга мөмкин, Алла сакласын. Ләкин менә өйрәтеп, бергә дус булып, һәм аны да әйтәләр, теге бәләкәй чагында син әти, әзрәк үскәч син шушы балаңа дус бул дип, менә шушыларын без бергә менә карарга тиешбез. Әлбәттә, без мәчетләрдә сизәбез, кашан бала инде бөтенләй тыңламый, аны безгә мәчеткә дәрескә китерәләр. Мәчеттә инде менә без шушы хулигандарын җыеп, шул хулигандар белән әзрәк эшләп нитәбез. Шунда карыйсың, кайбер бала сиңа чабып, сине кочаклап ала. Син бит ират, монарга ират, мәхәббәте җитми икән, әтисе гел эштәде. Без бөтенбез гел эштә. Менә кайткач әзрәк ират үз мәхәббәтләрен, кызмы ул, малаймы ул, без мәхәббәтне бирик. Сугу кирәкмәс. Балага мәхәббәт кирәк. Менә шушы мәхәббәт бирмичә, әдәп, ахлакка, тәрбиягә, иманга, кызым әти әни күрмәсә дә Алла күрә дип, шулай өйрәтмәсәк, шулай мәхәббәтләрен бирмәсәк, сугудан файда булмас. Менә сез инде әйтеп киткәч, менә бу вакыт җиткергә кирәк, кайткач өйгә кайткач булса. Шуннан да хәзер ул бит менә юк түгел бар, без әти әниләр тарафыннан булган бер шундый кимчелек, инде кемдер кайта, мәсәлән, шәһәрдә булганда кайтучылар бар сәгать буе кайталар. Инде көн, мәсәлән, алар 1 сәгать барганнар эшкә, көне буе эштә булганнар, кичке сәгать 6-та кайтара чыкканнар. Анда 7-8-гә кичкә кайтып җитәләр пробкадан. Анда инде әле садикта уйнап туймаган бала, 2 яшьлек, 3 яшьлек бала име кайтып әтисен күрә, әнисен күрә, һәм инде әти әнисе шунда итәге, улым ардым үзәрәккә утырып торыйм әле. Бала әле ул армаган, бала әле уйный, һәм менә ул күрми әтисен, ул менә уйный, чөнки әтисенең инде уйныйсы килми.
Менә бу очракта ничек итеп әтигә көч табырга дип әйтәген, диме? Чөнки менә шул вакытта балага син 15 минут кына вакытны бирмәсәң, инде бала син истә калдырмый дип әйтә бит психологлар. Аллаһның рәхмәте белән, әлбәттә, гаилә учагын саклаучы хатын-кыз. Шунда күп нәрсә хатын-кыздан тора. Менә хөрмәтле хатыннар, аларга инде әйтәбез, ирегез килүгә сез аны чишендерегез дә, анарга тастымал бирегез дә, әйдә кер, душта юынып ал, нитеп ал, юынгач, ниткәч, аннары утыртып шәйләрен эчертегез дә, нитегез, һәм ирегез хәл җыя. Ул бит шул гысыл тәһарәт алу, күз тиюләрдән, нәрсәләрдән саклый, һәм аруларын алып китә иншалла. Шунда инде ашагач, ниткәч, хәл керә, һәм бөтенләй менә хәлсезлек икән, бер дәүәтидән мин аны күргән идем. Карыйм нәкъ шулай көн-төн эштә, ничек моның аныклары нишләр микән дип күзәтеп торам. Бу идәнгә ята да, аныклары аның өстендә сикерәләр, йөриләр, нидәләр. Бусына массаж да инде нәрсә дә, менә хәтта шушы булсын иде. Уйнарга мөмкинлек юк икән, шунда идәнгә ятып та, әйдә, йөреп кара әле, сикереп кара әле, нитеп кара әле. Менә шулай вакытын бирик. Кешебез булмаса да, әлбәттә, һәрберебез эштә көчне калдырабыз. Һәм бүген менә Аллаһның рәхмәте белән үземнең сториска куйган идем, бик шады, ниндер гарәпчә язылган бер шундый кагаз, аннарда гарәпчә вакыт дип язылган. Аста инде шул теге зажигалкалары, кая инде төрле менә шушы безнең интернетта булган әйберләр, нәрсәләр һәм шушы кагазны яндыра. Менә күп вакытта без арадык, вакытым юк нәрсәләр, без үзебезнең вакытын сарыф итәбез. Исраф. Allah Teala nəsədə istəudu billah, kullu israfu haram, hər bir israf ul haram, buşqa kitkən, mənə vaqtımız buş kitə bit. Şunda bəlkə mənə igə kərgəş, nindi biz zor türə bulsaq da, kim bulsaq da telefonunu alıp qoyub, köbürək mənə şuşa xatınımızға, ballarımızға ixtibar berik. Амин, шулай булсын, шуннан да инде иншалла гаилә темасына кирип китсәм бик авыр, ләкин әле сораулар бик күп хәзрәт, шуңа күрә алдагысына күчәсе килә. Күп егетләрдән, хәтта әти-әниләреннән ишетәм, танышканда кыз фатирың һәм машинаң бармы дип сорыйлар диләр. Бу мәсьәләгә кагылышлы фикерләре гадәттә шундый була. Фатирың һәм машинаң булса яхшы, ләкин һәрбер гаилә үз байлыкларын өйләнешкәч бергә уртак хезмәт белән табарга тиеш. Хәзрәт, өйләнешкәндә егеткә нинди булса байлык, гаилә капиталы туплау мәҗбүриме, әллә бу эш инде өйләнешкәч бергә башкарылырга тиешме дип сорау бирәләр. Иншалла бер бик тә өйләнә алмый торган егет булса, тиеш түгел дип әйтсәк дә, өйләнсә дә ярыйдыр инде. Менә Аллаһның рәхмәте белән төрле кеше шушы сорауга төрлечә җавап бирер. Мәсәлән, әгәр дә безнең Кукмара хәзрәтебез, аның 5 кызы, кызлар гына, ул әйтер иде, җегетләрдә квартирасы да, эше дә, машинасы да булсын дип. Мәсәлән, миндә кызлар да, малайлар да, Аллаһның рәхмәте белән, мин инде квартира малайга да булдырырга кирәк булыр дип, мин әзрәк уйлап алырга мөмкин. Кемдә гел малайлар ул юк инде, бергә тапсыннар дип әйтергә мөмкин. Менә һәр кеше шуңа күрә никахның шарты да булып тора торган нинди шарт бар, ул бер дәрәҗәдә булырга тиешләр. Мәсәлән, әгәр дә кыз бай гаиләсеннән, җегет тә бай гаиләсеннән. Әгәр дә кыз ярлы гаиләсеннән, җегет тә ярлы гаиләсеннән. Менә шунда нитәргә тиешбез. Әлбәттә, кызыбызны биргәндә бу җегетне күреп була бит. Әгәр дә ул тырыш, менә укып бетергән генә, эшкә кергән генә, әзме күпме җыя башлаган, шушы квартиралык, нитик, әмма йортыбыз булсын, машинабыз булсын, бөтенесе булсын дип, шунда әлбәттә иншалла аның бәрәкәте күбрәк булыр. Ләкин әгәр дә җегет, мәсәлән, бездә бит хәзер статистика бик куркыныч, әгәр дә без элек 20 яшьлек кызларга, җегетләргә никах укыган булсак, хәзер 35 һәм зур плюслар белән 40-ка таба никахларын укытабыз. Беренче никахлары менә ул бик авыр, шунда инде әгәр дә анарга 40 яшь, 30дан узган һәм аның ни һөнәре юк, ни торырга урын юк, ул вакытта әлбәттә уйларга кирәк. Менә яшенә карап, тырышлыгына карап, мөмкинлекләрен биреп, нитеп, әлбәттә без бер әти дә үз кызын
тиешле җегеткә бирмәс. Һәм кызга да аны аңлатыр, яратамы, нитәме, нәрсә җегет улыбызны да теге бик бай кызга, ау теге бөтен акчаны сарыф итә торган, юкка чыгара торган кызга да өйләндермибез. Менә шунда әлбәттә менә шушы тигезлек булсын иде. Менә бу мәсьәлә хәзрәт күп кенә егетләрне дә туктатып кала. Үзегезне сорап биргәнегез бардыр инде, менә мәхәлләгә килгән яшь егетләргә өйләнәсезме, юкмы дип. Күбесе үзебез дә шулай идек бит инде, аякка басыйк әле дип, үзебезнең, ягъни бу әти-әнинең яки теге инде синең белән теге йөри торган кызның фикере түгел, ә менә күп кенә егетләрне дә шул туктата бит. Аңа инде 30 улар һаман да үзен теге яки егет дип, яки шул вакытта менә бит әле фатирым юк, менә бит әле йортым юк. Һәм уларның индер бүген инде без яратабыз сүзләр кулланырга, шундый трантлы сүзләр кулланырга табыз бит инде комплекс. Шунда бер комплекс кайданып кала дип әйтәбез. Ягъни теге кашан гына сорасаң да җавабы шундый. Менә шундый комплекс барлыкка килә. Минем бит әле бу юк, минем бит әле юк. Мин шомам инде. Яки янда мәсәлән 5 вакыт намаз әһле булмаган егетләребез 5 вакыт намаз әһле булган кызларга карап куркалар. Кая ул бит миннән бер югары башка бер башка югарырак, ул инде теге менә күбрәк Аллаһка якын инде, мин аңа инде теге рушет мишлинда стоин. Лайык түгел дигән сыр ишеткәндә бар. Менә бу егетләргә нинди киңәш бирерсез? Чыннан да бу комплекс кынамы, әллә ул дөрес уйлыймы, менә чыннан да теге башта үсәргә кирәк. Иле бу менә шундый бер психологик барьер гынамы, әллә инде аны кемдер аңа биргән генәме? Әлем башта әле өйрән, әлем башта әле укы, әлем башта әле теге акча эшлә. Менә төрле як бит мөмкин. Шул бер проблема, төрлечә формалашкан булырга мөмкин. Biz аны күрәбез бит Аллаһның рәхмәте белән шушы совет чорыннан, һәм совет дәврында күбрәк бу материалистик әйберләр, синең торырга урының булырга тиеш, машинаң булырга тиеш. Һәм шул ук вакытта, шул ук совет чор вакытында бер мақала бар иде, генералның хатыны булыр өчен курсантка, кияүгә чыгарга кирәк, шәкерткә кияүгә чыгарга кирәк. Менә аны да җегетләребез аңласын. Кашан әгәр дә сез тырыш һәм кызлар аны күрә, минемчә кызлар сезгә кияүгә чыгарлар. Әти, әниләр дә сезгә ышанып, чөнки бездә бит барыбер ашатып, эшләтеп кияүне тикшерәләр, каралар. Яхшы гына ашый, йөри, нитә, тырыша, үзенчә ниндер менә яхшылыкка омтыла дип, ул җегеткә әлбәттә әти, әниләр үз кызларын бирер. Һәм кызлар да шул җегет артыннан барырлар. Шуңа менә җегетләребез шундый комплекс дибез, шундый ышану, имеш-мимеш, аны бу шайтаннандыр, аны йөрәктән куыгыз да, бисмилла әйтеп, менә әйе, минем менә хәзер шушы әйбер. Аллаһ шөкер, укып бетердем, менә һөнәрем бар. Әйе, менә эшкә кердем. Менә башка нәрсә юк. Уйнарга кирәк, менә кыз белән танышканда бит, менә мин шундый. Менә нәрсә бар, ул бар. Менә бу әтием, бу әнием. Менә күп кинода күрсәтәләр бит, детдомда, балалар йортында үскән бала әти әнисе юк дип әйтергә уяла. Башка уялмыйк. Менә ашыктан ашык сөйләшеп, менә бар. Риза? Карыйк, йөрик, танышыйк. Юк икән, бисмилла, Аллаһ субханаһу ва тааля, ягъни бу сезнең тагдирегез, бу сезнең тормыш иптәшегез булмаган. Аллаһ азза ва җал тормыш иптәшен сезгә тигез итеп китерер һәм бирер иншаллаһ. Аллаһ Таала инде шушы әйткән сүзләрне чыннан да безнең күңелләргә, тамашачыларыбызның күңелләренә ирештерсә иде. Хәзер шушы программабызга да бер нур өстә нур булып, инде менә ялгыз булганнарга пар булсын дип бер дагада кылып куйсак. إلهي آمين. ربنا تقبل منا وتب علينا يا رب. يا ربم әле өйләнмәгән, кияүгә чыкмаган бала аныкларыбызга хәерле, тауфиклы, иманлы, ата-аналарын хөрмәт итә торган, хәлал ризыкларын ашый торган, намазлы булган, я Раббым Алла, ибадәттә булган, я Раббым Алла парлар насип кыл. Кем әле намазга басмаган, аларга намазлы булырга насип ит. Кем әле яулыкларын кимәгән, яулыкларын кияргә насип ит. Син ашучы, син бирүче, син һәр нәрсәнең хуҗасы, синнән сорыйбыз, я Раббым. Я Раббым, гаиләләрне кырган җегетләребезгә, кызларыбызга, шушы гаиләләргә бәхет бәрәкәтләрен биреп, шушы гаиләләр гомерле гаиләләр булсыннар иде, я Раббым. Һәм бергә җәннәткә дә кергә насип ит, я Раббым. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасанatan ва қина азабан-нар бирахматика я архамар рахимин. Аллаһу акбар. Амин. Аллаһ Таала кабул кылсын. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, исегезгә төшерәбез. Бүген бездә кунакта Казаныбызның гаилә мәчетенең имам хатибы Рөстәм хәзрәт Хәйруллин иде. Рөстәм хәзрәт монда килгән өчен, җавап биргән өчен,
Инде насихатлар биргән өчен Аллаһ Тәгалә сезгә үзенең дә рәхмәтен, бәрәкәтен бирсен. Сау булашабыз сездән. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, инде исегезгә төшерәбез, әгәр дә сорауларыгыз калган булсаларны безгә юллый аласыз. Әлбәттә, үзебезнең дә шушы сораулар борчый, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сезгә дә безгә дә үзенең фатихасын бирсен, рәхмәтен бирсен ва әлбәттә гыйлемнәребезне арттырып, әле аларны ишетеп кенә түгел, гамәлгә куеп та яшәргә насыйп булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.